Федераль ташламага ия булучылар сойлау алдында тора. Социаль хезмәт җыелмасы алыргамы, әллә оннан баш тартып акчамы? Социаль пакетны рәсмиләштерү вакыты бетеп килә. Татарстан халкының нәрсәгә өстенлек бирелүен хәбәрчеләребез ачыклады. Лилия Закирова озак еллар икенче группа инвалид ирен тәрбияли. Эш органнарының даими эшчәнлеген тәэмин итү өчен кыйммәтле препаратлар һәм регуляр реабилитация кирәк. Шуңа иренә соцпакет алу өчен гариза бирергә килгән. Чөнки гаилә андый чыгымнарны тарта алмый. Мы именно получаем социальный пакет. Без социаль пакет алабыз, ягъни бу пакетка дарулар, кыйммәтле препаратлардан тыш иремне бушлай гемодиализга йөртәм. Акча яки социаль пакет дигән сайлау мөмкинлеге елда туа. Социаль пакетны сайлаучылар каты яки хроник авырулары булган кеше өчен кыйммәтле дарулар һәм медицина ярдәме ала. Аннан баш тартучыларга ай сайын 1011 сум акча бирелә. Димәк, авыруның хәле начарайса, акча кыйммәтле даруга җитми. О льготном лекарственном обеспечении, которое... Соңгы елларда ташламалы дарулар темасы бик актуаль, чөнки авыручылар саны арта. Аеруча яман шиш авырулары һәм шикәр диабеты 21 гасыр эпидемиясе булып кала. Социаль пакет яки акчалата алуны 30 сентябрьгә кадәр сайларга кирәк. Аның өчен пенсия фондына гариза бирү зарур. Карарыңны 1 елдан гына үзгәртергә мөмкин. Мөршидә Җихан, Ангелина Морозова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.